Сәлам достар, біз ижади төркем менән Ишембай калаһына юл тотабыз. Ни өчен тегезме? Уны һуңрак белерһегез. Әйдәгез бу сәяхәткә безнең менән. Biz килеп еттек. Мин хәзер һезне телемдең 7 мөгъҗизә дип аталган лагерьда ялайтучы шәп кызлар егетләр менән таныштырасакмын. Телемдең 7 мөгъҗизә этномәдәни лагере быел беренче тапкыр оештырылды. Уның төп максаты Башкортстандан ситтә яшәгән дусларыбызны башкорт теленә өйрәтү, уларның һәләтләрен насыу туган тел мөхите булдыру. Кызлар егетләр бында кайсы төбәкләрдән килде икән? Үзләреннән һорайык. Орынбур өлкәһеннән, Тейлегән районыннан, Аллабердә авылыннан, Силәбе өлкәһеннән, Аргаяш районыннан, Аязгол авылдан, Саратовтан. Силәбелән. Һин бу лагерьга ничек килеп эләктең? Өфе калаһында Олимпиада оештырылган. Шунда беренче урын алып, путевка алдым бұл лагерьгә. Минем бында достарым бар. Мин тәмле ашаталар. Монда охшай түнәрәктәр, монда таудар, матур, урмандар. Ял итүчеләр Зәки Вәлиди исемендәге 2нче башкорт гимназия интернатында урнашкан. Шуны әйтеп үтәргә кирәк, был лагерь республиканың дәүләт һәм уның халыклары телләрен һаклауга һәм үстерүгә юнәлтелгән Башкортстан Республикаһы башлыгы грантына оештырылган. Барлыгы 30 бала күңелле итеп ял итә бында. 7 мөгъҗизә лагерендә ял итүче балалар өчен көн һайын төрле осталык дәресләре үтә. Әле мәсәлән билдәле кумысы Медигъфар Занидинов был музыка коралында уйнау серләрен аса. Агас кумылды иренә теләйбез һәм безнең авыл резонатор өлешен үтә һәм төрле артикуляция ярдәмендә төрле тавышларны үзгәртә алабыз. Бүгін құмызда тауышы сықты, әмәт тырышқан, келен мұна деген құмысы сығасы. Рахмат. Кумызда уйнау сынап та еңел түгел икән, әмма бөтә кызлар, егетләр дә тырыша. Бүгенге осталык дәресеннән һуң һин кумыз турында нимәләр белдең? Оның төрле өндәре бар. Нисегрәк уйнарга икәнен белдем. Бына тикле мин уйнарга белмәйнем. Нимәләр өйрәндең, я уйнап күрһәтә алаһыңмы? Әйе, хәзер күрәтеп карайм. Бында башкорт халык йырдарын, биюләрен генә өйрәнмәйләр, борынгы һөнәрләрне дә үзләштерәләр. Бәләкәс кенә кызлар, егетләр ял итүчеләргә ук атырга өйрәтә. Телемдең 7 мөгъҗизә лагерендә өлкән әйдәүчеләрдән тыш волонтерлар да күп. Улар дусларыбызга башкорт мөхитен тулыһынча тоерга ярдәм итә. Әле Ишембай калаһының шәп укучылары был һөнәрнең сердәрен өйрәтә. Кызлар, егетләр урындагы Актайлак клубында шөгыльләнә. Мин укытым бер ел. Укытырга бик авыр. Беренче ку мин авам ия. Һәм икенче куга ук аваһы ошолай тартаһыңны һәм өз бармак менән беренче фаланга менән ияһың. Һәм атаһың. Шулай ук лагерьга килүчеләр арасында биюче кызлар да итәрлек. Улар тырышып бию түңәрәгендә шөгыльләнә. Мин бию түңәрәккә йөрим. Монда бик яхшы укытучы. Ул безне ярата башкорт биюләрдә.
Яңгына өйрәнә башлаган кызларга бейүҙәрҙе өйрәтеү ауырмы? Бик ауыр түгел. Күп кенә кызлар бейбелләр. Эшләүе ауыр түгел. Мин уйлаганым ауыррак булыр дип, но мына икенче көн эшләп, мына 3 сәгать кенә эшләйбез. Шул кыска гына вакыт исендә бәләкәй генә бейү өйрәтеп бетергә безнең алда. Бейү аша башкорт теленә, башкорт рухын балаларда уятырга тырышабыз. Кыздар, егеттер каникулдар башланды тип ялкауланып ятмай, көн һайын башкорт теле дәресләренә йөри. Был лагерьнең максаты ла башкорт телендә һөйләшергә өйрәтү. Был дәресләрдә дусларыбыз башкорт халкының тел комарткалары менән таныша, тырышып-тырмашып бөек шагыйрьләребезнең билдәле шигырьләрен укырга өйрәнә. Һин әле берәй өзек укып ишетә алаһыңмы? Туган телем, ердә кеше һөянгенән убалар өскән, тел тере шишмә үлмәгән, бөгөнгә еткән. Шул тел менән тыуҙым, үҫтем, торам бүгендә, аңлай мине ғәзиз халҡым туган телендә. Күпте күргән сәсәнеңдәй, йор, сирәк һин, эй бөйөкле, эй ҡәҙерле башҡорт теле. Балалар бинала гына ултырып калмай, саф һаваға сығып ялдайталар. Әле улар Торатау янына атлайҙар. Хәҙер бергәләшеп тауға үрләйбеҙ. Бик күп миллион йылдар элек Йылы диңгеҙ булған. Шунан һуң Йылы диңгеҙ кипкәс, бында тороп калган инде диңгеҙ хайвандарының ҡалдыҡтары. Һәм донъяла берҙән-бер улар ердің өҫтөндә ҡалған ул диңгеҙ рифтары бына, беҙҙең Торатау, Йөрәктау, Ҡуштау һәм Шахтау. Торатау ул шул диңгеҙ рифтарынан һыу өҫтөндә, ер өҫтөндә тороп ҡалған рифтарҙың береһе. Ундан составында эсбис бик күп. Һәм бына һеҙ күрерһегеҙ унда диңгеҙ ҡабырсаҡтарының, диңгеҙ хайвандарының эҙҙәре ҡалған таштарҙы. Бына тауға менгәндә ниндәй ҡағиҙәләрҙе белергә кәрәк? Иң беренсе ул һыу кәрәк. Сөнки һыуһыҙ һеҙ менә алмаҫһығыҙ. Һәм уңайлы кейем, уңайлы аяҡ кейеме кәрәк. Торатауға күпме ваҡыт эсендә менеп бөтөргә була? Мин яҡынса 20-30 минутта менә алам. Торатауҙың башына менеп еттек тиһәк тә була. Миңлеғәфүр ағай Зәйнетдинов, һеҙҙең хис-тойғоларығыҙ нисек? Аллаға шөкөр, менә өйрәнмәлгә менгә барны. Шамбил хәл бөткән юк ине. Торатауҙа ла менеп хәл бөтә икән. Алай кәйефтәр иҫкерткес, сөнки Торатау изге ер. Беҙ уны дәрт алып, көс алып, дарман алып, Алла бирһә, халҡыбыҙға тағы хеҙмәт итәсәкбеҙ. Торатауға үрләү ҡыйын ғына, әммә башына менеп еткәс, шундай рәхәтлек, хатта йырлағы килә. Сыбай ҡашҡа, баҫмала ташҡа, юлһыҙ ғына ерҙән дә
Үткәндә юлһыҙ гына ерҙән дә үткәндә. Минең уйымса, безнең Башкортостандың үҙенең эргәһенә якынрак килеп, башкорт телен өйрәнеүе бик тә рәхәтрәк буласак. Ул Башкортостандың матурлыгын күреп, һәм шуны күреп нинди матур икәнен һәм шуларга карап, улар үзләренә эстә ниндәй исәгәрәк күңелләрендә ныгырак башкорт телен өйрәнүне һиналалар дип уйлыйм. Шуңа сит өлкәләрдән килеп башкорт телен табында укырга кирәк инде. Минең уйымса, Лагерьнең исеме телебезнең 7 мөгъҗизә дип атала. Һин моны ничек асыкларһың? Безнең тел, башкорт теле бик бай. Уның һәр һүзе, һәр һүзе мөгъҗизә. Ни өчен етәү? Етәһане башкортларның изге ханы. Ошондай лагерьларга килеп, унда ял итеп, танышып, яңа дуҫтар табып, мындагы телде йөрөтүселәр менән аралашыу ул икеләтә бәхеттер һәм телде өйрәнергә яхшы бер этәргес көс булып торалар дип уйлыйм. Балаларды әдрәк телгә өйрәтергә, халкыбызның юлларын, горфын, гадәтләрен һәм дә менә шу төрле музыкаль инструментарны уйнарга өйрәтергә, биергә өйрәтергә, йырларга өйрәтергә, һүз осталыгына өйрәтергә дигән максат куйдык. Әлбәттә, вакыт әз, шулай булса ла без кулдан килгән барысын да эшләп тырышырга тырышасакбыз. Телемнең 7 мөгъҗизә лагере күрше өлкәләрдә яшәгән әүҙем, рухлы, гамле башкорт балаларын бергә туплап, башкорт мөхитендә яшәү мөмкинлеге бирде. Дусларыбыз күп нәмәләргә өйрәнде, яңа һөнәрләр үзләштерде, ә иң мөһиме башкорт телендә аралашыу кимәлен арттырды. Шуныһы куандыра, башкорт теле популярлаша. Хатта сит өлкәлә яшәүсе милләттәштәребез дә ошондай лагерьларга килеп телде өйрәнә.